Идел яры буйлап ретро ярыш Югары Ослан районында тарихи техниканы халыкара фестивале башланды. Ретро автомобиль яратучыларны үзенчәлекле бәйрәм көтә. Сугышка кадәрге машиналар, юлсызлыктан йөрүче техника, броневик һәм мотоцикллар 100 чакрым араны узып бар мөмкинлеген күрсәтәчәк. Кубок өчен Россия, Польша, Белоруссия, Украина вәкилләре көч сынашырга җыена. Руслан Хсендинов зур ярышның үзенчәлекләрен күреп кайтты. Югары Ослан районында дөресрәге Зия калкулыкларында 13-нче тапкыр узучы халыкара тарихи техника фестивале башланып китте. Анда Россиядән һәм чит илләрдән 300ләп ретро машиналар катнаша. Ел саен оештырылучы фестиваль иске машиналарны яратучыларны бергә җыя. Үзенчәлекле чарага кунаклар нинди уй-хыяллар белән килгән, үзләреннән сорашты. Это Запорожец, модель ЗАЗ-968. Вот у меня экземпляр 1974 года. Фестивальнең иң күңелле мизгелләре исә инде иртәгә булачак. Сугыштан соңгы техника, мотоцикллар, юлсызлыктан йөрүче машиналар 100 чакрым араны үтеп, үзләренең бар мөмкинлекләрен күрсәтәчәк. Ничек кенә булмасын, фестивальнең максаты бер булып кала. Безнең максат шул: күрсәтергә, ничек автомобиль төзүче бу индустрияны советлар заманынан ук менә шушындай машиналарны дөньяга чыгарып, алар экономикага, үзебезнең хезмәткә, халыкка хезмәт итүләрен шушы машиналар белән дөньяга аякка бастырган машиналар. Фестиваль исә инде якшәмбе көнне тәмамланачак. Иң активларга бүләкләр һәм шулай ук бурычлар билгеләнәчәк. Югары Ослан районыннан Руслан Хсендинов, Андрей Синтальцев, Яңа Гасыр каналы.